Бүген 23 февраль көнне Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында туып үскән яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, хөрмәтле туганыбыз Файзуллин Хафият Рәшит улына да 66 яшь тулган булыр иде, дип башлаганнар үз хәтер хатларын тормыш иптәше Зөлфия, уллары Илдар һәм Рифат, килене Света, оныклары Диана, Карина һәм Милана, балдызы Фидания гаиләсе белән. 2017 елның 17 октябре гаиләбездә кара төз белән уралган. Гел ашыгып яшәргә омтылган газиз кешебез инде озак кытышкыч авыру белән көрәшеп, азакта җиңеп чыга алмыйча мәңгелеккә китеп барды. Туган авылы Яңа Зимница булса да, ул гомерен 1979 елдан алып Ульяновск шәһәрендә үткәрде. Башлап һәммәсе кебек үк мәктәп, аннары шоферлыкка укыган. Илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп кайтып, 1981 елның 6 августында без матур гаилә кордык. Берсеннән-берсе батыррак булган 3 улыбыз туды. Гаиләсендә дә, эшендә дә ул гел хөрмәткә төренгән иде. Аңа татарин дип эндәшеп шәһәрдә дә бик яраталар иде үзен. Яратмый да булмый андый киң күңелле кешене. Анда да бик иртә яхшыларны гына алалар дип әйтәләр. Хак сүзләр күрәсең. Без күп күрдек. Авыр мизгелләрен башыбыздан күп уздырдык. Бала югалтуны да Аллаһ Тәгалә безнең язмышка язган булган. Хафиятым күп санлы туганнарына да бик йомшак күңелле иде. Хәленнән килгәнчә ярдәм итәргә ашыкты. 3 ул атасы булса да, ул гомердә аларны әшәке сүзләр белән, күтәренке тавыш белән тәрбияләмәде. Аның бер күз карашы җитә кала иде. Барыбыз да ни әйтергә теләгәнен аңлыйбыз. Вакыт барыбызны да алып китәчәк. Әмма хәзер йөрәкләр әрнеп, күңелләр сыкрый. Ул бүген җанга җитми. Тыныч кына ят кадерлебез. Сагынуны басам диеп, бастым синең алдыңа. Сүзләр сөйлим, гафу сорыйм. Син дәшмисең тагы да. Чәчәкләрне салам тагын юрган булган карына. Сөйлим, яшьләр ага, ахры йөрәк ярыла. Сагынуга түзүләр юк, ниләр генә эшлимсең. Шәйнәлеп беткән иренне тагын ничек тешлимсең. Чыгарып булса бу җирне казыр идем теш белән. Чыгар мине диярсең күк, шуны көтеп яшь киләм. Сагынуны басар булып, тезләнәм дә алдыңа, саклый алмаганым өчен гафу сорыйм тагын да. Хафият Рәшит улы Файзуллинның ятар урыны гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Аның истәлегенә алдагы җыр да дуга булып яңгырасын иде. Җирне ямьләндереп яшәр өчен килгән. Эй гомерләр, ник соң шулай кыска икән? Яңа баштан булса иде аны башлап. Балаларым үсеп буйга җиткәч кенә шулай кыска икән. Яңа баштан булса иде аны башлап. Балаларым үсеп буйга җиткәч кенә әтекәй, нигә киттең безне ташлап?
кайгы